Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимҗанова бүгенге программада. Шәһәрнең төп юлында ремонт хәрәкәт 2 урам киселешендә кыенлашкан. Нинди үзгәрешләр көтелә һәм объектны кайчан тапшырырга ниятлиләр? Яңа йортта яңа тормыш. Кәле станциясендә реконструкцияләнгән йорттан табибларга фатир бирелде. Ак халатлар моны күпме көткән? Ознакайда яңа никахлашу сарае төзелә. Яшь парлар биредә быел ук язылыша алачак. 15 июльдә юлчылар Әлмәтнең төп транспорт артериясын яңартуны төгәлләргә планлаштыралар. Хәзер шәһәрдә ремонт эшләре сәбәпле Ленин Җәлил һәм Ленин Радищев урамнары киселешендә хәрәкәт итү кыенлашкан. Белгечләр әйтүенчә, әгәр яңгырлар булмаса, объект билгеләнгән вакытка кадәр үк тапшырылырга мөмкин. А по сколько часов вы на объекте? Ну, по-разному бывает. Ну, с 5:30, с 6 начинаем. Һава торышы мөмкинлек биргән вакытта иртә таңнан һәм кичкә кадәр эшчеләр шәһәрнең төп юлын ремонтлау белән мәшгуль. Участок мастеры Александр Скворцов явым-төшем һәм хәлгә кергә теләмәгән кайбер машина йөртүчеләрне исәпкә алмасаң, әлегә бернинди дә кыенлыклар тумады ди. Белгечләр урамның иң проблемалы өлеше Ленин һәм Җәлил урамнары чатында булуында билгели. Тәгәрмәч эзе булу сәбәпле юлны чыкканда халык зур тавыштан зарланган. Моңа тагын җитдирәк проблемалар өстәлә. Мәсәлән, авышлык дөрес булмау сәбәпле су машиналар йөрү өлешеннән китмәгән. Бу юл катламының тузуына китерә һәм җәяүләргә уңайсызлыклар тудыра. Алар күлдәүкләр буенча йөрергә мәҗбүр. Ленин урамындагы юл йөрү өлешен ремонтлауга нефтьчеләрнең ярдәм программасы мөмкинлек бирде. Проект шәһәрнең төрле өлешләрендә ел саен тормышка ашырыла. 500 метрлы әлеге участокта хәзер 15 кеше һәм 8 махсус техника эшли. Участокта фрезерлау башкарылган. Оннан соң түбән һәм югары катлам җәеләчәк. Яңгыр суларын кабул итүче кыюлар норматив хәлгә китереләчәк. 15 июльгә юлчылар эшләрне тәмамларга ниятли. Һава торышы яна графикны бозмаса, әлмәтлеләр яңа асфальт буенча июнь азагында хәрәкәт итә алачак. Ознакайда Кара елга яр буен реконструкцияләү дәвам итә. Территорияны узган ел төзекләндерә башладылар. Нинди эшләр башкарылган һәм алда ниләр көтә, тулырак киләсе материалда. Ташландык территория урынына заманча балалар мәйданчыгы, тротуар, велоюллар, яктырткыч һәм күперләр. Кара елга яр буе 2021 елда үзгәрә башлады. Моның өчен шәһәр мөхите федераль программасы буенча 70 миллион сумнан артык акча бүленде. Бу җәйдә эшләр республика программасы хисабына дәвам итә. Махсус комиссия эш барышы белән танышты. Яңартылган территориядә уен комплекслары һәм памп-трек барлыкка киләчәк. Велосипед мәйданчыгын 10 июльгә төгәлләргә исәплиләр. Соңра комиссия никахлашу сарае төзелешен тикшерде. Аның урыны очраклы түгел. Янәшәдә генә мәчет һәм православие чиркәве, шулай ук яшь парларның фотосессияләре өчен яраткан урыннары, гаилә һәм җиңү парклары урнашкан. Төзелеш нефтьчеләр ярдәме белән тормышка ашырыла. Проект буенча тантаналар залы 168 квадрат метр мәйданлы булачак. Сарайны декабрьгә кадәр төзеп бетергә планлаштыралар. Беренче өйләнүче парлар биредә быел ук язылыша алачак. Зәйлеләр флюорографияны үз авылларында уза алды. Сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында мобиль медицина кабинеты авыллар буенча йөри. Җирле халык үз сәламәтлекләре турында ничек кайгырта? Адилә Борханова дәвам итә. Аксар авылы халкы флюорография узарга күчмә машина янына иртәдән теләп килә. Авылның иң өлкән кешесе 93 яшьлек Мисхат Борханов та тикшерү үтәргә булган. Рәхмәт, начальстволарга рәхмәт. Менә машина килә, алып китә, кайтарып куя. Менә рәхмәт, ул кешенең убырать итәләр. Рәхмәт, үзләре килделәр. Анда зәйгә барып, чират торып анда көнен үтеп кайталар әле. Менә хәзер без үзебезнең сәламәтлекне беләбез. Шуңа ышанып килдек монда. Рәхмәт аларга. Авыл халкының сәламәтлеген кайгырту максатыннан булдырылган күчмә машина Аксарның нәкъ үзәгенә тукталган. Мондый мөмкинлектән авылда яшәүче Вәсимә Гайнетдинова да файдаланып калырга булган. Һәр кеше елга бер тапкыр узарга тиешле тикшерүне уңайлы итүләренә ул аеруча сөенә. Без бит зәйләргә барып йөри алмыйбыз инде олы яшьтә. Бик җайлы, бик уңайлы менә шушында төшәргә бик риза булып төшәбез. Рәхмәт менә моны оештыручыларга. Аксарның фельдшер-акушерлык пункты карамагында 430 кеше исәптә тора. Күчмә машинаның килүе авыл халкына вакытында янга калдыра, зур чиратларда көтәсе юк. Авыл фельдшеры Гөлфия Куртаева флюорография машинасы килүен халыкка алдан хәбәр итеп куйган. Халык теләп үтә. Минем Аксар авылында 730 кеше яши. Прикрепление буенча 430. Авыл халкы йоклап ятмаган, мобиль флюорография кабинетына килгән 2 сәгать ярым эчендә 130 кеше тикшерү узарга өлгергән инде.
Күчмә флюорография машинасы 20 көн дәвамында Зәй районының 22 авылында хезмәт күрсәтте. Барысы 3000-гә якын кеше үпкәләрен тикшертергә өлгергән. Мобиль җайланма Түбән Кама шәһәреннән килгән. Бу тикшерү туберкулез һәм башка үпкә чирләрен башлангыч чорда угачыкларга ярдәм итә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт районында 2 табиб гаиләсенә яңа фатир ачкычлары тапшырдылар. Кәләй станциясендәге элеккеге табиб амбулаториясе бинасы яңа торак йорт итеп реконструкцияләнде. Табиблар торакларын озак көткәннәрме? Илнара Орысланбаева гаиләсе белән Башкортстаннан 4 ай элек күченгән һәм Әлмәт район үзәк хастаханәсенә эшкә урнашкан. Яшәр өчен нефть каласы очраклыгына сайланмаган. Табиб сүзләренчә, шәһәр кечкенә, уңайлы, әмма шул ук вакытта үсеш алам, яшьләрчә матур. Ак халатлылар гаиләсе яңа йортларына якындагы айда тулысынча күченеп бетәчәк. Ә менә аларның күршесе табиб-рентгенолог Камилә Ширәева күп кенә әйберләрен инде биргә китереп тә куйган. Әлмәт районына ул климатка кызыгып күченеп килгән. Монда ул Томск өлкәсенә караганда йомшаграк ди. Ханым әле күптән түгел генә 17 июньдә эшкә урнашкан һәм шунда ук диярлек яңа фатир ачкычын да ала. Бу йорт элек табиб амбулаториясе булган. Яңа бина төзелгәч 2019 елда искесен торак йортка әйләндерү турында карар кабул ителгән. Бинаны торгызуга Татнефть компаниясе 11 миллион сум акча бүлеп биргән. Әлмәт район администрациясе йорттагы инженерлык челтәрләрен алмаштыру чыгымнарын каплаган. Фатирлар бюджет өлкәсендә эшләүчеләргә социаль найм килешүе буенча бирелде. Озын җәйге каникуллар ял итү өчен дә, хезмәт итү өчен дә менә дигән мөмкинлек. Баулыда быел шәһәр һәм район буенча 10 мәктәп яны хезмәт һәм ял лагерьларында 600-гә якын бала практика уза. Индира Сайфуллина 2нче мәктәптә булды һәм яшүсмерләрнең вазифалары турында тулырак белеп кайтты. Мәктәп бакчасында укучыларның күңелле шау-шуы ишетелә. Биредә 8нче сыйныф укучылары хезмәт практикасы узалар. Җәй көне бакчаны тәртиптә тоту аларның бурычы. Безнең мәктәптә кечкенә генә мәктәп яны участогы бар. Анда хезмәт бригадасы иртәнге сәгать 8-дән 12-гә кадәр эшли. Балалар чүп утылар, су сибәләр. 8нче сыйныф укучысы Ойзилә Кашапова мәктәп бакчасында бик теләп эшли. Аның сүзләренчә, үз йортларында зур бакчалары бар. Ойзиләгә биредә сыйныфташлары белән эшләү күңелле генә. Мин 8нче класста укыйм. Һәр ел без практика мәктәптә үтәбез. Без монда уйныйбыз, ашыйбыз, су сибәбез. Мәктәп бакчасы матур булса, безгә үзебезгә дә күңелле. Мәктәп бакчасы чиста булса, укучыларның үзләренә дә рәхәт. Укучылар көн дәвамында түтәлләрдән чүп утау, җир йомшарту һәм су сибү кебек эшләр башкаралар. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әбиләр һәм бабайлар, төп ярдәмчеләр, юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре пенсионер турында әнә шундый фикер йөртә. Һәр көннең кагыйдәләрне балалар һәм оныкларына искә төшереп торыр өчен Әлмәт паркында 180-гә якын кеше аларны кабатлап алды. Саф һава юл хәрәкәте иминлеге һәм рок-н-ролл. Бу көнне шәһәр паркында өлкән буын юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен кабатлый. Биюләр, хәрәкәтчән уеннар һәм куркынычсызлык нигезләре. Булар барысы да җиңел адым акциясе кысаларында үткәрелә. Как вам ходится, легко? Очень легко, весело, задорно. Галина Липатова һәм команда буенча иптәшләре актив яшәү рәвеше алып баруларын исбатлады. Башталар эстафета узды, соңрак тизлеккә пазл җыйдылар. Галина фикеренчә, нәкъ менә аларга, әби-бабайларга яшь буынны тәрбияләү, шул сәптән гади һәм беренчел куркынычсызлык кагыйдәләренә өйрәтү бурычы йөкләнә. Ә моның өчен беренче чиратта үзеңә үрнәк булырга кирәк. Вы знаете, вообще-то не было таких, чтобы... Гомумән, безнең хезмәт инспекторларының туктатканы булмады. Без кагыйдәләрне һәрвакыт үтибез. Не было таких нюансов. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре дә пенсионерларны төп ярдәмчеләр дип саный. Пенсионеры, скажем так. Пенсионерлар алар бит әле әти-әниләрдә, әби-бабайларда кагыйдәләрнең өлкәннәрне хәтерләренә төшеп торсак, алар үз чиратларында балаларын, оныкларын тәртипкә өйрәтәчәк. О том, как это важно. Республикада ел башыннан 1161 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Нәтиҗәдә 105 кеше һәлак булган һәм 1438 зыян күргән. Алар арасында машина йөртүчеләр дә, пассажирлар да, җәяүлеләр дә бар. Ә юллар буенча статистиканы тулыландырмас өчен башта сулга, аннары уңга хәрәкәт итәргә кирәк.
У них опыт большой, они уже осторожны. Өлкән буынның тәҗрибәсе бик зур. Алар нинди дә булса мизгелләрдә, вак-төякләрдә сак булалар. Кайдадыр ашыкмаска, көтәргә кирәклеген беләләр. Алар моңа балаларын, оныкларын да өйрәтәләр. Дать правила дорожного движения, не нарушать. Паркта 20-дән артык профсоюз һәм ветеран оешмалары вәкилләре җыелды. Һәрберсеннән 3-4 кеше килгән. 180 кешене һәр кайсы диярлек кайчандыр Әлмәтне Җәяүлеләр шәһәре буларак хәтерли. Хәзер транспорт шулкадәр күп, аны һәр төре өчен үз кагыйдәләре каралган. Җәяүлеләргә дә аеруча игътибарлы булырга туры килә. Шулай да озын гомер кичерергә, яшьли өйрәнергә кирәк. Каждый старается там со скоростью выйти на дорогу. Поэтому Һәр кем юлга тизлек белән чыга. Шуңа күрә кагыйдәләрне үтәү буенча балалар белән мондый эш алып бара белү һәрвакыт ләсә кайсы яшь категориясе өчен актуаль санала. это актуально всегда с любой возрастной категорией. Яктылык кайтартучы элементлар һәрвакыт кул астында булсын өчен уеннардан соң ветераннарга фликерлар таратылды. 1 сәгать эчендә шәһәрдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүчеләр саны 200-гә кадәр диярлек артты. Җиткерәсе сорауларыгыз, проблемаларыгыз бар икән, экраннарда күргән номер буенча WhatsApp-та юллый аласыз. Шулай ук социаль челтәрләрдә дә хәбәрләр кабул ителә. Барлык тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар, җәһәт хәбәрләр белән рәсми сайтыбызда танышырга була. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Уңышлар сезгә.